Sizдің иғтибар еткеніңіз бар ма? Язмыш дегенде, һәр вақытта да әші деген сөзні тілге алалар. Әші язмыш. Әмді бүгінгі тапшыруда мен татлы язмыш, тәмле язмыш деген түшіншәні кіртесім келе. Yok, тапшыруның қонағы балда майда yüzіп яшәгән үшін түгел. Әнәк менә бүтін тұрмышын, һөнәрен ашсу ысталығына бағышлаған үшін. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Инде күпләрегез бәлкем аңлап талгандыр, кайберләрегез сорауга бирелгәндер, кем микән бүген бездә кунакта дип. Инде закасыз мичә таныштырам, Татарстанның атказанган халыкка хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәре. Татар халык ашларын Татарстанда гына түгел, бөтен дөньяга таныткан Резидә ханым Хөсәйнова. Исәнмесез, Резидә ханым. Исәнмесез, Зәмирә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Резидә ханым, мин үзем дә һәм гомумән безнең татар хатын-кызлары тәмле ризыклар пешерергә яраталар бит инде. Бүгенге әңгәмә күпләргә кызык булыр дип уйлыйм. Мин үзем дә бик булканланып, бик көтеп алдым менә бүгенге очрашуны. Резидә ханым, ашырга пешерү ул әлбәттә әйткәнемчә һәрбер хатын-кызның инде ул татар хатын-кызларының бигрәк тә ничектер тиешле бер гамәле, тиешле бер осталыгы булыр кебек. Менә ул осталык ул каннан килергә тиештер дип уйлыйм. Шулай бит, менә татар халкында шундый сүз бар. Солы диләр, менә кулы тәмле дигән әйбер бар. Әйбит, кулы тәмсез дигән әйбер дә бар. Ишеткәнегез бардыр. Ничек уйлыйсыз сез менә бу турыда? Зәмирә, килешәм, әлбәттә, менә бу инде минем үземнең профессиям, яратып, укып шуңа, шул хезмәткә кереп киткәнем белән мин бик сөенәм. Мин инде бер сүз әйтер идем монда. Безнең инде татар хатын-кызлары, менә һәрберсе дә үзенең өендә тормыш иптәшләрен, гаиләсен, әти-әнисен өйләрендә тәмле иттереп ашаталар. Берсе дә күршегә керми. Һәрберсе тәмле ризыкны әзерләп, гаиләсен туендыручы хатын-кыз кулында йөкләнгән дип әйтәсем килә. Әлбәттә шулай. Менә бу осталык ул шулай да нәселдән килә дип уйлыйсызмы сез? Әлбәттә, нәселдән килә дип уйлыйм. Безнең әби бар иде, әнинең әнисе. Ул без бит инде 7 балалы гаиләдә үстек. Әнинең вакыты булмагандыр инде. Безгә әби һәр нәрсәне күрсәтә торган иде. Һәр нәрсәне ул безгә иң беренче токмашны җәеп кисәргә өйрәтте. Аннарысын элек бит инде шундый теге тавык тутыра иделәр. Әбинең керосинка кырыенда алъяпкычларын бәйләп, менә шул тавык тутырганнары хәтеремдә тора минем. Әби күбрәк әйберне безгә әби өйрәтте, әнинең әнисе. Менә сез әйтәсез, 7 бала идек дисез. Әйдәгез әле, гаиләгез турында сөйләгез әле. Әти-әнигез менә шушы. Сез гомумән кайсы якта туып үстегез? Мин инде Буа районы Волинстан авылында туып үстем. Мин кечкенә вакытта безнең әти әйтә торган иде. Мин бит бер үзем 9 кашык ашатам диеп. Мин аңламыйм аның нинди эшендә ята мәгънәсен. Нишләп безнең кашыклар бик күп бит? Нишләп бездә 9 гына кашык икән диеп. Менә инде әлбәттә үсә әтинең бу сүзләренең мәгънәсен аңладым. Әни инде колхоз эшләрендә генә эшләп йөреп, әти инде безнең җитәкче урыннарда эшләде. Шул 9 кашыкны әти ашатты инде безнең. Һәр вакыт теге атта йөрде инде ул. Без бит инде Чувашия кырыенда яшибез. Аннан бөтен әйберләрне алып кайта иде. Җәен инде арбага тиеп кайта торган иде. Ат белән бөтен әйберне, бөтен ризыкны, киемне, бөтен әйберне әти ала иде безнең. Кызларга да, малайга да. Инде кыш көнне шанадан инде. Менә шулай салам эшенә без әтинең кайтканын көтеп тора торган идек инде. Сез ничәнче бала гаиләдә? Мин 6нчы бала. Миннән соң тагын бер энем бар. Безнең инде 7 яшь арабыз. Шуңа мин инде төпчек, теге иркә кыз, яраткан кыз булып әтинеке үстем инде. Бик әти ярата иде мине. Кичкенәдән инде менә кунаклар җыя иделәр бит инде кыш көнне. Ат суя иде безнең әти һәр елны инде. Бу кыш көнне ат суеш иде. Менә шул инде аннарысын кунаклар чакыра иделәр. Шунда мишартында менә үземнең теге җырлаган вакытларым исемдә инде. Менә шундый матур үтте безнең яшьлек эшләдек тә. Балачак, сезне бәхетле балачак дип әйтәсез, әйбит. Бәхетле балачак. Без инде рәхәтләнеп авылда үстек. Без Шыгындырында утадык. Яз башында бәпкәләр дә карадык. Аларны да сакладык. Менә шулай бөтенесен эшләп, инде теге кукуруз арасында этешекләр җыя идек терлеккә. Шулай эшләп үстек инде без авыл балалары. Утын кисеп, бөтен эшне эшләп
теге иркәләнеп, назланып кына эшләмәдек. Ул чырларда бигрәк тә ул да заманасы да икенче, техникасы да бик юк. Күбрәк кул эше, кулга төшә торган эш. Ә сез үзегезнең иң беренче пешергән ризыгыгызны хәтерлисезме? Менә мин үзем хәтерлим, ничә яшьтә икәнемне хәтерләмим. Иң беренче мин китаптан карый Татар халык ашлары дигән китап бар бит. Юнус Агның. Торт пешергәнне хәтерлим, шоколадный дәваны шул вакытта. Әйткән, бу кадәр шоколад салгачтын. Тәмле була инде, тәмле булмый кая барсын инде дип әйтә. Ондан соң инде буның белән иреңне туйдыра алмыйсың син кит, җүнәй бер пешергә өйрән дигәннәр дә исемдә. Менә сезнең шулай исегездәме, шулай нинди дә булса беренче ризыгыгыз? Беренче ризыгым менә безнең яныбызда гына алма бакчасы бар иде. Шуннан алмап кайтып, әтигә квас әзерләгәнем бар. Ул менә мин аны ничек әзерләгәнмендер, мин аны белмим. Китаптан караганмын инде, или үзем инде. Менә әти инде аны инде кызым ул квасны тагын ясалы дип, квасны бит инде нидән, теге икмәктән бит инде шүпрә салып ясыйлар. Минем алмадан ясаганым хәтеремдә. Менә шуны искә төшерәм, әмма исемә төшми. Әти бик мактап шулай эшкәне хәтеремдә. Хәзер ясаганым юк. Менә шул алмадан ничектер квас ясаганым хәтеремдә. Гел инде әни янында эшләдек, инде әни янында инде бөтен нәрсәне ашсу, 8нче класста укыган вакытта абыем өйләнде. Шунда Розалия апам белән бергә шул туйны үткәрдек. Ул вакытларда бит инде зур тазик белән, тазик дип таба дип, тазик инде табак белән винегрет ясаганым хәтеремдә. Нарыстың зимний салат ясаган хәтердә. Аны ничек ашадылар икән белмим. Менә шундый туйны икәү апам белән үткәргәнебез хәтеремдә. Менә абыем өйләнгән вакытта, әле бит ул вакытта туйлар да эшәркин була. Анда инде заманасына күрә гаеп тә итмәннәрдер инде, тәмле булгандыр инде. Әлбәттә шулай. Димәк, сез беренче банкетларыгыз әнә шул вакытта 8нче класстан ук. Анарсын инде менә укуны бетердем дә, мин 10нчы классны бетердем дә, авылның бригадиры килде әти янына. Кыям абый, бу кызыңны колхозда калдырыйк инде. Менә даяркалар кирәк. Сыер савырга, без аны шунда эшкә шакырарга килдем. Менә шунда калсын инде авылда диде. Әти мәрхүм, менә Алланың изге рәхмәтләре яусын. Минем даярка булып эш итергән кызым юк диде. Менә шулай иттереп, ул вакытларда бит паспортларда алу авыр иде. Әти инде безнең авыл советында эшли иде. Инде ул менә безнең авыл кешеләре, тамашачылар инде менә безнең авыл район кешеләре беләләрдер инде. Менә әти ул вакытта һәрбер кешегә паспортны җайлап бирүче кеше иде инде. Шулаймы? Менә шулай иттереп, анарысын инде мен кичкенәдән җырларга ярата идем. Клубларда йөрибез инде, мәктәп елларында инде әлбәттә. Әти дим, мин артист булам дим. Әти инде миңа әйтә, мәрхүм, менә гомер буе шундый мин анарга мәрхәмәтле. Кызым, артистларның тормышы югаларның диде. Элек бит инде гастрольләрдә бик күп йөри иделәр, районнарга да йөриләр бит инде. Тормышлары юк, кызым. Син әйдәле, пешерергә яратасың, пешекче бул әле диде, ашчы бул диде. Менә шул үзеңнең дә тамагың туяр, гаиләң дә туяр. Менә шул хезмәткә әти миңа юл күрсәтеп, мин инде техникумга кирип, менә ашсу өлкәсендә шулай эшләп киттем. Алланың рәхмәте яусын. Иң беренчедән Ходай Тәгаләгә рәхмәт инде, шул миңа хезмәтне биреп, халкыма теге шын күңелдән хезмәт күрсәтәм дип әйтәсем килә. Бик яратам, үземнең һөнәремне яратам, Аллага шөкер. Әңгәмәбезне дәвам итәбез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның ат казанган пешекчесе һәм гомумән бөтен дөньяга татар халык ашларын күрсәткән шәхес Резидә ханым Хусейнова. Резидә ханым, техникум, сез Казанның кайсы техникумында белем алдыгыз? Һәм техникумда анда бардыр бит факультетлар, ниндидер юнәлештә? Юнәлешләр инде техник-технолог общественное питание иде инде ул, кооперативный техникумны бетердем. Аны бетереп кайтканнан соң Буага үзебезгә кайттым эшкә. Шундай бер Буага кайттым гына эшкә. Белмим бит инде, барыбер теге зур кондитерский цех инде ул, прям ниндән да бер 15 кондитерлар инде бар да, кешеләр инде. Миңа шафран басырга куштылар. Ниндидер бер
сәүдәнең каяdır барып хезмәт күрсәтә торган әйбере, ниндидер выставка кебек әйбер инде. Ну, анда дижалар күп инде. Дижалар инде ул зур-зур чаннар, аны кертеп куясың да нигә, камыр баса торган аппаратка инде. И ул синең камырыңны әйләндерә инде. Бер кара миңа күрсәттеләр, менә монда сетеңне сал диделәр. Мин бер чиләк сетне йылыттым да, мәйтә миңа кайдар тагын нәрсәдер салганнар икән монда дим. Минем сет йылынган арада бер кондитер килгән дә икән, үзенекен тыгып куйган да икән, 100 марканы сыткан, чәк-чәк баса икән бу. Мин шунда килдем дә, бер чиләк сетне салып җибәрдем. Аннарысын нишләгәнбездер, ансын білмейм. Менә шул исемдә мине бер кеше дә шунда әрләмәде, бер кеше дә кычкырмады. Бригадир да Рузалия апа иде. Анда безнең бригадирыбыз көчле Рузалия апа иде, Фирдәүсә апалар иде. Менә шундый көчле, рухлы буада мин инде кондитерский шундый цехта башладым эшемне. Аннарысын инде менә иптәшем мине тапты. Biz инде иптәшем белән поездда очраштык. Шулдыр да сирәк зәл. Димәк, сез инде үзегезнең ирегезне буада шушы укуны бетереп эшкә кайткач таптыгыз, әйме? Ничегрәк булды бу? Без эшкән эшлидек, эшкән ял итә идек. Иптәш кызым Казанда калды. Шулай әйтә инде. Җәйнең исе көннәре ди, Резидә киләле ди, Волгага килер, төшәрбез, кыенырбыз ди. Мин килдем инде, Волгада кыендык. Пиштем инде кояшта. Куйбышев поезы йөрийде ул вакытта. Куйбышев поезына Казаннан иптәш кызым утыртып җибәрде инде вокзалдан. Юдиныдан без бер апа белән кара-каршы утырып кайтабыз. Юдиныдан мин шулай артым белән утырам, бу яктан иптәшем килеп керде. Керде инде. Бер егет килеп керде. Бер егет килеп керде дә, можно к вам свободнымы дип сорады инде монда. Без инде әйе дидек, Руза апаң әйе диде инде. Шулай сөйләшеп кайттык. Минем шундый күзем төште. Мин аны әйтеп аңлата алмыйм. Ул шундый таза, иреп тутырган кебек, матур, куллары шундый таза инде, матур гына инде. Сөйләшеп кайттык шулай, 4 сәгать ярым кайта бит инде. Эш турында мин кая эшлим дип сорады инде, сез кая эшлисез дип сорадым. Менә шулай икенче атнада ул мине эзләп тапты. Эзләп килде. Эзләп килде ул миңа. Без инде шул 3 мәртәбә генә күрештек. Мин инде 3нче мәртәбәдә миңа инде ул тәкъдим ясады. Мин иләнәм диде. Мин инде мәйтәм, әйдә җәйк түгел, кыш көнне иләнеше инде дим. Юк, безнең иебез бер генә диде. Без тойны кыш көнне ясый алмыз диде. Менә шулай иттереп, без инде ул июльнең ахырларында без таныштык. Августның 21-дә без инде иләнештек. Менә шулай бик тиз тотты инде ул, шундай бик тиз тотты инде. Әлбәттә, үземнең дә мәхәббәтем төште. Бер күрүдә гашык булу шушы була. Әйе, бер күрүдә. Әйтәләр бит, менә бер күрүдә гашык булу, ул ниндидер беренче шундый иләс-миләс хисләр. Әшин мәхәббәт ул соңрак килә диләр. Кемгәдер бөтенләй килмәскә мөмкин. Шушы кеше белән ул үзенең кешесе түгеллеген соңрак аңлый диләр. Сез инде яши, димәк, ул сезнең тирән зур мәхәббәткә әверелгән. Шулаймы? Менә сез ничә ел бергә яшәдегез? Без 32 ел бергә яшәдек. Әлбәттә, төрле вакыт булгандыр. 99% без менә бер-беребезне аңлап яшәдек. Ул инде һәр вакытта да мин нинди генә әйберне әйтсәм дә, нинди дә булса план турында инде нәрсәдер иләр бергә салдык бит инде. Нәрсә генә әйтсәм дә, ул миңа әйтә торган иде. Әйдә, менә шуны эшләгәле. Юк инде, карчык, син нәрсә инде, гел карчык дип яшә торган иде мәрхүм инде. Менә шуның кадәр ул мине тормышта күтәреп торды. Менә карчык син булдырасың, карчык син молодец инде. Менә шулай иттереп минем теге өйгә кайткач, мин эшнең авырлыгын оныта идем. Өйгә кайтканнан соң миндә шуның кадәр теге уют, рәхәтлек, тынычлык, 2 балабыз, 2 улыбыз да үсә, алар да бик акыллы бит инде. Менә шулай аптырый идем инде, кешеләр ник аерылышалар икән дип. Теге тора бара аңлыйсың инде, әлбәттә, мәхәббәт инде ул гомерлек. Ул яратып кияүгә чыгып, балалар үстергәч, ул теге мәхәббәт бетә, аннарысын ияләшү генә кала дип әйтәләр, мин аның белән килешмим. Мәхәббәт ул бар, һәр вакыт минем белән. Бу мәхәббәт хәзер дә бармы? Хәзер дә бар. Менә
Нәрсә генә булса да, нәрсә генә эшләсәк тә, без инде балалар белән һәрвакыт бергә, балалар инде хәзер өйләнделәр, Аллага шөкер, үз гаиләләре бар. Гел инде әти дип сөйләшәбез. Безнең әтиегез, ул инде безнең яныбызда кебек. Әле менә быел 8 ел булды безнең нигә әтиебез киткәнгә. Иде балалар белән бергә искә алабыз, Коръән укыйлар инде, балалар да укыйлар, Аллага шөкер. Мин инде балаларга эш кызыбыз бар бит инде безнең. Ул балаларга әтисе, менә дәвәтиләре киткән көнгә гел бүләк ясыйм. Бүләк ясыйм, мәтәм күктән дәвәтигез сезгә кызым бүләк җибәргән дим. Алар шуңа менә хәзер инде 1-нче класска укырга керде. Әлисә һаман шуңа әле ышана. Дога кылабыз инде, һәрберебез дога кылабыз. Әлисә әйтә: "Наил абый, Дәвәтигә спасибо скажи, пожалуйста", ди. Ни ди? Бүтән киемнәре ди, шуның кадәр ышады ди. Үзе шулай кулын тоткан инде. Менә күзләргә инде яшьләр килде бу. Менә шулай теге догалы балаларны шулай үстереп калдырды әтисе. Мин инде әйтә идем, Фәяз, балаларга әзрәк каты бул инде. Балалар бит инде группировка вакытында үстеләр. Әзрәк каты бул инде, тикшер инде, кая баралар, кая кайталар. Карчык, кайгырма, минем балалар тәмәке дә тартмыйлар, группировкага да кирмиләр дип, ул аларның башларына язып куйды. Менә шулай матур гына, акыллы гына балаларны үстердек, Аллага шөкер. Менә 8 ел вакыт үтте дип әйтәсез. Нәрсә сәбәп булды аның менә бу дөньядан китүенә? Аның тромб өзелде. Иртән мине ул эшкә затып җибәрде. Без Оренбургка барырга тиеш идек. Анда телевидение ачылырга тиеш иде. Мине шунда кунакка чакырдылар инде, кунак итеп ачылу хөрмәтенә. Шунда әзерләнәбез инде. Шунда әзерләнәбез. Ярый, карчык барабыз, тегендәге Оренбург кызлары әйтәләр инде, ышкыш белән генә килегез дип әйтәләр инде. Мин иреме әйттем дә, машина белән барабыз диде. Без кич белән инде чыгып китәргә тиеш идек. Иртән инде шул 9-да мине затып җибәрде идән. Мин шалтыраттым. Иремнең телефонына шалтыраттым. Да, скоро слушает, ди, мин әйтә. Мин әйтәм: "Ой, извините, пожалуйста", ди мине, гафу итегез ди минде. Миңа тагын иремнең телефонынан шалтыраталар. Вот, "Мы у вас дома", ди. Ул шундый иттер булган әйтте, вот кайтыгыз, ирегезгә дә авыр дип әйтмәде. Ирегез үлде диде. Мин акырып җибәрдем инде. Нидән ул вакытта инде теге ниләр юк иде бит әле, радарлар әйберләр юк иде. Машина белән инде ничек кайтканымны үзем генә беләм. Шулай авыр вакыт. Менә шулай. Ураза вакыты иде. Ураза вакыты иде. Кич инде балалар айрым яшиләр бит инде. Без икәү генә иде. Чәй эчтек, авыз ачтык, сөйләшеп утырабыз. Мин инде теге хатын-кыз бит инде ул иркә давление үлчәгән булам, инде кан басымын үлчәп утырам. Ул менә нәкъ сезнең кебек утырган каршымда креслода. Менә ди карчык минем бер тешем авыртмый ди. Ну бүген ди шундый эчәсем килде ди. Шуның кадәр эчәсем килде дип әйтте. Менә ураза килеш шулай китеп барды. Урыны җмакта булсын. Амин. Урыны җмакта булсын. Ул ир кеше, иреңме, хатыныңмы, ул бит инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан синең икенче яртың дип әйтәләр. Икенче, димәк, ул икенче яртыңны югалту, син яртылаш кына каласың бу дөньяда дип әйтәләр. Әгәр дә син чын үзеңнең икенче яртыңны очратсаң, бар дөньяда үзенең кешесен очратмаган кешеләр, инде үз кешесен очраткан кешеләргә бик авыр дип ишеткәнем бар. Шушы Канафидә безнең бик күп кунакларның шулай сөйләгәне бар, үзләренең ярларын югалтып, бүген көндә бик авыр булуын. Вакытлар үтсә дә, менә бу чиракта юата торган сүзләр табу мөмкин түгел, чөнки ул теге кешене юату да мөмкин түгел. Бар тик сабырлык кына телисе кала, бар тик Аллаһ Тәгалә урынын җмакта итсен дисе кала. Шулай булсын. Мин инде менә теге кайбер кешеләр инде сырыйлар, Зидә кияүгә чыктыңмы дип сырыйлар инде.
Min şunday oyun külkü bilen bir söz aytam, indi ey dim. İrsiz turunun şunday rahatlıkları var dim. İşik tübünde şimadan dim. Alasında çıgasında kitesin dim. Elbette onun ardında köp eybirler yata. Ey, ul mene çıgasında çimadanını biz mininde şit illerde köp yerin bitinde, saban toylarda mene ele pandemiya bilen yine toktalıp kaldık. Barasın indi, bir yüzden oturasın, iş kişilik urundık bulsa bitinde, yanında irbile hatın kullarından kul tutuşup oturalar. Sen indi terezege karısın da, uylarına gidip, şulay birge yerigen vakitlarını isine çirip barasın. Gökten yıldız izlemedim, yıldızın üzün buladım. Uşağından ışkın alıp siyutuna salındı. Dünge uşak, koyda senin yalıkını. Yüreğimden utun alsan, yıldızı bulup balıkırman. Siz bir matur hatun, güzel hanım. Hem elbette küs oluşlar da vardır. Ama şundan da turmuş devam etebit. Belki kevge şıgıra kerektir diyen oy başkasına kirgen var mı? Belki tabii. Mene şol yıllarda yerigende anarsın bitinde iş indi benim bik aktivni bitinde haman kişi yanında kişi bilen işleyim. İşte anlatılasın. Mene min yaşav yeme diyen kitap yazdım. Şunda ipteşime tapşırılmağa hatlar diyen hat yazdım inanarga. Benim redaktörüm Asua Sadulini buldu bitinde. Tıyınvıda işleyişi. Mene ul bit İye koytasın. Eyme bağlarının yüz aileleri kileler elbette. Yani deyip duralar. Mene iki kızım var bitinde benim, iki oğlum var. Baştaraga eyteydim. Min en bəxitsiz əni, benim kızım yok deyip eyteydim. Mene hazır min oylayım, min en bəxitli əni. Mene şunun kadar alar meni hürmet edip duralar indi, əni deyip. Min alar bilen bütün sekretlarımla da sileşem. Kilinlerim bilen alar benim kilin kibikte değil. Min alarga kızım deyip duram. Üzlere de indi. Əni, eli bugün mene Liliye kızım hayırlıydı, yani sine oğuşlar deyip yazgan. Ilı kilinim yazgan. Anagım bugün anakşağım atlap gitken, şunu video jibergen, mene hayırlıydı, yani deyip. Mene şulay ettiği ahitip bağlarım duralar indi. Lakin her kim üzerinde tabii. Eye. Mene şol alsu eyteyindir. Zide Sinan'ı da niçikti yazaldın, Sinan'ı da yazaldın mı diyeyim. Edem yılı yazdım diyeyim. İşte öte vakit, ekiş mene bir yüzden indi. Tige, nige yurganga trinip yatasın da, minderini kışaklısın da, eli sen yıklağın vakitte bilmeysin yüzüne yıklağanını. Uyanıp gidesin de yılı izlep bu yakka barasın. Indi 8 yıl maşallah. Anda tağın salkımdık. Anarısın indi yüreğin şovlap gite de indi. Birer dıganını okuysun da tağın yıklap gitesin. Mine şunday elbette andı vakitler. Demek kevge şığı degen andı oy kirgeni yok sizge? Elbette indi. Mine bir yüzüne yaşağı ağır. Birer min indi mine ipteşim gitkenden siz namazlıka oturup şunun kadar sıradım. Allah-u Teala min atıllık derecesi bir dedim. Mine ayrılgan kişi bilen tanıştırma dedim. Üzüm kibik mene şulay hatının yuvaltkan şunday kişi nasip bulsa elbette uylayım eğer nasip bulsa bir yüzüngine mene şulay yaşayı gümür birgine biriyle bitindi ol. Şulay da mına hazır benim de көңілде тамашашылардың көңілде de маған şunday tilek kalgandır. Nindi hat miken ol deyip. Nindi hat miken ol deyip. Tişlerime yaş kiresin. Mene bu sözlerini mene okuyup gitseniz mene. Bu hatlar sizin erigizge yollangan, alар onlardan bulgaç yazılgan yollar. Feyyazım, sen benim dostum da, okutuşum da, sirdaşım da buldun. Birinci temli bulsun kitabını çıkarganda, koluna kalem alıp hatalarını düzeltip okuydun. Indi ikinci kitabımda tezden dünya köre. Onu sana okuta almayayım indi. Hatalarını kim düzeltedi desinmi? Indi aşıkmazqa hatalarsız yazarga tırışırmın. Qayşağında senin kalemini alıp, onların buluşa, onlarımız senin devamın Feyyaz.
Мин дә бүген гомернең бер түгәрәк саны каршына килеп бастым. Үзем генә. Син әгәр син булсаң, сөенер идең. Син бит тормышның һәр сәгатенә, һәр көенә сөенеп яши белдең. Әлбәттә, бу юлларны тыныч күңел генә укуу мөмкин түгел. Инде үзенең ярын югалткан кешеләр әлбәттә моны гомумән икенче төрле кабул итәләрдер. Аллаһ Тәгалә сезгә чыннан да сабырлык бирсен. Миңа калса ул кайдыр күкләрдә сезнең өчен шатланып, сөенеп, сезгә көч биреп торадыр кебек. Мин аны төшләремдә еш күрәм. Менә бик каты авыр эштәме, берәр нәрсәме, гаиләдәме берәр нәрсә булса, эй Аллам, Фәяз, әйт әле бу юлдан ничек чыгып китәргә соң дип мин анардан сорыйм. Әлбәттә, алай сорарга да кирәкми инде. Ул миңа гел әйтә, кашык сиңа авыр инде, түз бар да әйбәт булачак. Менә беләсезме, без 20-нче елда Майамида Сабантуй булырга тиеш иде. Моннан инде культура министрлыгыннан мине җибәрделәр. Әмма без анда барып җитә алмадык. Без иң беренче Мексикага киткән идек, Мексикадан Майамига чыгарга тиеш идек. И мин төш күрәм. Карчык ди, менә ди, сиңа үзенең туган йортында күрәм инде, анда ди базның ишеге ачык калды ди. Аны ди ябырга кирәк, син ди кайт әле тизрәк ия ди. Базның ишеге ачык калды ди. Әле бит анда юллар ачык бөтенесе. Монда инде мин иптәш кызым белән идем, Хания дустым әйтәм инде. Хания, син теләсәң нишлә, мин Майамига ошмыйм дим. Мин кайтам, безнең обратно Мексикадан билет алынган дим, мин шул ышкыш белән өйгә кайтабыз дим. Нишләп дим әйтәм, мин бүген Фәязны күрдем. Шуты дөрес әйтәм, бу миңа теге безнең юлны күрсәтми дим, кайтырга куша дим. Кайтык кына бөтен юлларны ябып куйдылар. Америкага киткән кешеләр август-сентябрь айында гына кайттылар, без март айында идек. Менә шундый юлларны миңа әйтеп, күрсәтеп тора тешләремә керә, еш керә тешләремә. Эфирдә язмыш тапшыруы безнең бүген әңгәмәдәшебез Резидә Хөсәйнова. Резидә ханым, сез әйткән идегез, бала чакта мич артында чыгып, җырлап, кунакларга концертлар куя идем дидегез. Шулай да шушы сәнгатькә, сәхнәгә мәхәббәтегез пешекче булып киткәч, ул онытылдымы? Бер дә онытылмады ул. Без инде элек кунакларга бик йөри идек, парлы булгачтан инде. Гел иптәшем иң беренче матур иттереп котлау сүз әйтә иде. Мин сөйләдем инде, карчык җырлый дия иде. Менә мин инде җырлый идем. Менә шулай кунакларда җырлап, гаиләдә аш пешергәндә җырлап, гел җырлап йөрдем. Гел күңелемдә шул әйбер калды инде ул. Ләкин аш пешергәндә җырлау белән сәхнәдә җырлаулар икесе ике төрле. Сәхнәгә чыгу теләге. Сәхнәгә чыгу теләге, менә бу 55 яшемдә бит инде мин юбилейны үткәрмәдем. Анда теге ялгыз калган вакытлар, авыр вакытлар бердә. Мин өйдә, үй бүлмәсендә халат киеп кенә балалар мине кытладылар. 60 яшьтә инде әзрәк теге үтеп киткән кебек булды бит инде. Нәрсәдер бер яңалык. Инде теге рестораннар булгач, һәр туган көн юбилей кебек бара торган иде. Һәр вакыт инде ул, һәр елны шулай. Моны шундый концертный, шундый матур иттереп үткәрәсе килде. Җырларны яздырдым. Әлбәттә, иң беренче Динә Латыйпова белән киңәштем. Ул бит инде минем режиссерым булды. Әйдә Резида апа, әйдә, ул бит инде безнең Буай районы Янтуан авылы кызы. Теге бергә уйнап үскән кыз бит инде ул. Әйдә Резида апа дип, мине хуплап күтәреп алды ул. Тиз генә шагыйрьләргә, мин шигырь язучыларга бик күп кешегә мөрәҗәгать итеп карадым. Без бит инде үз өебездә тордык, безнең үз өебездә менә рәте белән алма агачлары иде. Менә үләсе елны иптәшем әйтә инде, карчык өйгә кайт әле ди. Шуның кадәр ди, иртә китәсең, кич кайтасың, матурлыкны күрмисең. Алма агачлар ди, шау чәчәктә ди. Әлбәттә, мин кайттым инде, шулай алмачлар арасында йөрдек инде. Безнең теплицабыз да бар бит инде, кыярлар изеп шулай бакчада эшли иде инде иптәшем.
Шул шигырны алмагачлар дигән әйбер, үзебез утырткан алмагачлар бит инде, балалар белән утырткан алмагач шул, шуңа җыр яздырасым килде. Динәгә әйттем дә, Динә әйтә, Резида апа ни кирәк? Сүзләрен әйттем инде шулай дип. Динә язды да, миңа җибәрде дә, мин елый шул шигырны укыйм инде. Аны Альфред Якшембеков инде музыкасын язды, ул шундый бик матур. Ağlama başta ağlamam para bulasın deyip sayradım mini tonlar atmanda Varlık izlere yoramadım miken Olmağaşım şeşe atmanda Шул юбилейны матур иттереп үткәрәсе килде. Аны без бер айда гына әзерләдек. Шунда тиз генә җыр да яздырам, музыкасын да яздырам, клип та төшерәбез, кеше җырында җырлыйсы килми. Менә шулай шундый матур гына ул инде минем юбилейма, гаиләмә, иремә багышланган. Ничек иттереп анда безнең туй көннәре, ничек иттереп безнең танышулар, поездда барулар, менә шуны Динә бөтенесен тасвирлап аны халкыма килгән тамашачыларга күрсәтте. Менә сезнең менә шушы фотога игътибар иттем, Нечкәбил дип язылган, менә аркы фонда күрәм. Сез Нечкәбил конкурсында да катнаштыгыз, шулаймы? Ничәнче ел бу? Ул 2008 ел. Ул Нечкәбилнең 5нче елы иде. Гел инде мин аны телевизордан карыйм да, быел да бара алмадым инде, быел да монда катнаша алмадым инде дим. Ул ял көнне иде. Кастинг булды. Шунда йөгерәм инде. Ял көнне үзеңдә бит инде балалар монда эшлиләр, бакчада язбашы бит инде майяе. Үзем йөгерәм, тиз генә гаиләмне ашатырга утырттым да, үзем киенәм инде. Ирем сүкмәсен генә дим инде монда. Әллә нәрсә эшләргә риза, кастингка барырга кирәк. Ашап утыралар инде, мин киенәм, ирем әйтә инде. Карчык, син үссәң инде без монда нишлибезсең ди инде. Мәйтәм, мин үтсәм инде сез автоматически үтәсез дим. Менә бардым да инде кастингта шуны сөйлим, мәйтәм, менә шулай шундый эш вакытында йөгерә сезгә килдем дим, кастингларны үтеп, менә шул Нечкәбилдә катнаштым. Мине инде алтын Нечкәбил итеп сайладылар. Ул вакытта миңа 48 яшь иде. Менә шундый әйбер булды, әлбәттә. Бик сөенәм шунда катнашканга. Иң сөенгәнем, Зәмирә, беләсезме нәрсә булды анда? Иң беренче тулы гаиләм. Кайнана әнием исән сау, үземнең әнием исән сау. Мин аларны сәхнәгә алып мендем. Алар шундый матур иттереп әби күлмәкләрен киеп, камзулларын, җәйб яулыкларын бәйләп, менә шулай иттереп ике әниемне култыгыма тотып, шулай иттереп мин аларны сәхнәгә алып чыктым. Әлбәттә инде иптәшем дә менә гаиләнең тулы гөрләп торган вакыты булды ул. Әлдә шуны эшләгәнмен дим, Аллага шөкер әле катнашканмын дим. Аллаһ Тәгалә юлын күрсәткән. Менә әнием икесе дә инде матурлар шундый. Әлбәттә, әлбәттә. Менә рестораннарга әйләнеп кайтсак, сезнең шушы ресторан булдыру идеясы каян туды ул? Ул бит бик зур җаваплы эш, һәм аны бит алып барырга кирәк. Аны ачу гына түгел, шулай бит. Әлбәттә, инде күп еллар мин арендага алып эшләдем. Төнне банкетлардан без бит инде үзебез Асиновда яшибез, Казанда арендада инде ресторан, кафе тоттым инде мин. 12 ел анда эшләдем. Елый кайта идем, Зәмирә. Арендадагы бит ул башта теге арендага кертәләр. Синең эшләгәнеңне күрәләр дә, аннары синең башыңа басалар инде. Менә аска төшерәләр инде. Дип әйтә идем. Теге Аллаһ Тәгаләдән сырый, үзем сораганга үзем елап җибәрә торган идем. Кайчан гына менә шул ресторан үз ишекләремне ачып керермен икән дип сырый идем. Менә Аллаһ Тәгалә насыйп итте күп еллардан соң. Менә бик күп эшләнелде, инде эшләнмичә. Булмады. Нидә менә бу әле атказанган хезмәткәрне биргән вакытта Кремльдә
Bizning инде телевидение кызлары Резида апа, әйдә берәр интервью бир әле диләр. Яшемә инде тыгылдым. Мәйдәм, бу заслуга менә бу куллар эшләде дидем. Гафу итенәм, менә бу куллар белән бу заслуга шуныкы булды дидем. Менә әлбәттә эшләп инде, эшләп ул эшләгән эшләрне күрсәтсәң инде, менә тырышлык инде. Тырышлыктан шул вакытта идә тыныч, сине күтәреп торалар, игә кайткан эшкә, төннә кайтам, мунча япкан, мунча керәм, иртән тагын банкетка чыгып китәсе бар. Ул вакытта рестораннар, кафелар бик әз иде. Безнең инде кухнябыз бик әйбәт, менә Зиняны 4тә без эшләдек. Бик күп туйлар үткәрдек, менә шулай күтәрелеп, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән, гаиләм белән, тырышлык белән булган әйбер инде ул. Әйтәләр инде, рестораны бар, яхшы идә яши, яхшы машинада йөри диләр. Андагы төнге йокыларны, күпме хезмәт артында торганны, җаваплылык, ул кешене ашату битәр, ул бит җаваплылык. Зыян салмыш ягына. Менә хуҗаны, хуҗабикәне киеменә карап каршы алсалар бит. Бит хуҗабикәгә тагын бәя бирәләр, аның истәленә, ризыгына карап. Шуңа күрә инде тәмле ризыкларны гел пешереп торырга тырышам инде, гел эзләнәм. ТНВ каналында да бит инде менә җиңел генә ризыкларны күрсәтергә, безнең халкыбызга, тамашачыларыбызга, авыл халкына суткыштан ибар ризыкны гына. Мин шул бер тапшырыдан өйрәнеп калманнан ничәдер ел, бер 10 ел бардыр инде аңа. Сез күрсәткән идегез сырлы аш. Су, бәрәңге су пешердегез дә, шуңа салдыгыз йомшак кишер суган инде, йомшак сыр, эрителгән сыр салдыгыз. Шул хәтлек тәмле ул. Мин аны тиз генә, ул ярты сәгатьтә менә гаиләне ашатырга бик токлыклы тәмле аш менә. Ул шуннан да андый тапшырулар, андый рецептлар. Без бит шундый кызу темплы тормыш белән яшибез. Һәм бүгенге көндә бөтен әйбер безнең экспресс булырга тиеш шулай бит. Иркенләп тавыклар тутырабыз әлбәттә ул вакыт булганда ял көннәрендә, ләкин шу экспресс рецептлар сезнең Алла бик ярдәм итәләр шуннан да. Бер сорауны бирмичә булдырамыйм. Рестораннар дигәннән бар да бит ул җайлы майлыгына бармый. Ул кешеләрне хезмәт күрсәтү, ул барбер кешеләргә җаваплылык та бар. Икенчедән хуҗалык эшен алып бару үзегезгә, ул бит шулай ук җиңел түгел. Бер рестораныгызда сезнең янгын да чыккан бит әле, ялгышмасам, шулай бит. Янгын чыкты ул безнең китайский гирляндадан инде түбәдән чыкты ул. Мин инде матур итәсем килгән иде. Хатын-кыз бит инде ялтыраганын шулай ярата. Менә шуны үтәргә кирәк булгандыр. Шулай берне үтәргә кирәк булгандыр. Бизнесыңның, эшеңнең кадерен белергә кирәк булгандыр. Без аны инде аякка бастырдык. Бүгенге секендә бик матур гына эшлибез, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә ул шул әйбер булганнан соң мин үземә ниндидер бер эш тагын туктап каласым килмәде инде. Һәр вакытта да нәрсәдер яңалык инде. Һәм инде мин тәмле булсын дигән китабымны шуннан соң язарга тотындым. Мин әлбәттә президентка хат яздым. Шундый аның белән безнең очрашу булды. Бөтен предпринимательләр, эшмәкәрләр белән очрашу булды бер ресторанда. Регламент буенча минем анда мин силәргә тиеш идем. Миңа бирмиләр универсиада алды бу. Мин инде сикереп тордым да, әкрен генә атлап киләм. Кемдер силәргә тотынды. Рустам Нургалиевка Аллаһның рәхмәте яусын. Мине күрде дә, туктагыз әле. Кара әле нинди шибәр ханым килә. Тыңлый әле без аны да инде. Менә шулай. Мин инде мәйтәм Рустам Нургалиевич сезгә әле хат яздым, дим. Монда мәйтәм бик көчле эшмәкәрләр утыра, идеямны урларлар да. Минем идеям китеп барыр каядыр дим, сезгә генә бу дим. Аны мин инде алай президент белән ул вакытларда очрашканым юк. Аны секретарьларына бирергә кирәк икән. Мин инде үзенә тоттырдым. Рустам Нургалиевич былай иттереп селкетеп тора. Менә ди, самый красивый женщинадан любовный письма получил. Менә шундый ул кызык булды. Безнең сәгать 12-дә очрашу булды. Сәгать 3-тә мине министрлар кабинетына чакырып талдылар. Бөтен әйберне сөйләштек тә. Китапның макеты әзерме дим, әйтәм макеты юк шул әле. Уйда гына бар да дим. Менә тиз генә фотолар төшерергә тотындык. Һәм инде 12-нче елны мин аны менә шулай итеп аякка бастырдым. Ялгышмасам, анда бу китап турында сүз бара, шулай. Бу китап ул тәмле булсын китап, эш телдә, рус теле, татар теле һәм инглиз телендә. Аны инде универсиадага килгән кунакларга бүләк иттеләр. Менә бөтен илдән килгән кунакларга бүләк иттеләр. Кызлар, бу китап түгел, бу хыял, беләсезме? Бу хыял.
Bu her bir Hocabeka'nın hıyалы. Менә Зәмирә ханым теге авырлык та килә, шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә булыша да дип әйтәсем килә. Теге тукталып кына калмаска кирәк бу дөньяда. Аллаһ Тәгалә исәнлекләр генә бирсен. Bu üç tilde икән Үз телдә. Менә инде тагын бер Татарча. китабым да чыга бит инде. Бу китапны гел тамашачыларым сырый иде инде. Телевидениедан язмыйча калабыз, сез аны китап итеп чыгармыйсызмы дип сырый иделәр. Алар сорау буенча да шулай булды инде ул. Һәм инде менә тагын икенче китабым. Инде без аның фотоларын, сүрәтләрен төшереп бетердек. Көнне-төнне фото ясадык. Бик арыды мин аны гел инде Instagram битләрендә. Бүген дә без тәмле ризыклар пешерәбез, китапка фотолар төшерәбез дип. Анда инде саут сабаларында тирледән төшерәсе килә, Әлбәттә, матур матур. итеп Хәзер бит эстетика бик көчле бит хәзер. Ансы да шулай эш телдә була. Анда инде минем Америка татарларының ризыклары керә. Мин инде күп еллар Майамида, Сан-Францискода, Сабан туйларында йөридем. Анда безнең Сан-Францискода олы апайлар яшиләр бит. Алар революция вакытында аларның әти-әниләре күчеп калган. Менә алар шунда укыганнар. Алар инде Кытайда яшәгәннәр, аларга Төркия дә торганнар, Төркиядән Япониягә киткәннәр, Япониядән алар Америкага килеп, бөтен төбәкләре белән бөтен татарлар шулай яшәп яталар. Ул апайларның бергә пешергән ризыкларын да олы апайлар алар инде хәзер олылар, 80 яшьләрендә, 90 яшьләрендә һәрбер апаның үзенең ризыкларын керттем. Иркия апа ризыгы, Найла апа ризыгы, Сәгъдәт апа ризыгы дип менә шулай ул ризыкларны да менә инде Алла бирсә ул китабым чыкканнан соң аларга бүләк итеп әле визабыз бар пока Американыкы, шунда да барырга исәп бара алабыз. İnşallah насип булсын. Көтәбез уңышлар китапларыгыз. Бу китапларны каян табырга буласың? Һәр тамашачылар бит мине сораулар белән яудырачаклар. Үзебездә генә ул китап кибетләрендә юк. Бездә инде ресторанда дип әйтәм инде үзебездә. Мин инде тәмле булсын дигән рубрика барам. Мин инде әлбәттә китабым да тәмле булсын. Ресторанның исен әйтергә ярамый икән инде без тәмле булсын инде. Минем бу икенче китабымда тамашачыларга мин Instagramга яздым. Нинди китапның исеме шуңа яңа чыккан китапны бүләк итәм дигән идем. Тамашачыларыбыз яздылар. Тәмле булсын 2 була ул безнең Алла бирсә. Менә шулай дип яздылар инде аны. Менә сез шул Сан-Франциско, чит илләрдә һәм гомумән менә татарлар яши торган төбәкләрдә Сабан туйларда сез нишләсез? Табын җыясызмы? Әлбәттә, мин анда эшлим. Менә инде дөнья күреп йөрисең диләр инде. Мин анда бик арыйм. Дөнья күрергә вакыт калмый. Зәмирә беләсезме анда эшләмәсәң дә ярый. Но бит инде мин шунда кадәр килгән. Татар халык ризыкларын күрсәтәсем килә. Ул тутырган тавык та ясадык. Менә без Сан-Францискога барганнан соң беренче көнне Сабантой була. Икенче көнне татар бинасында әлбәттә татар халык ризыклары белән тагын бер очрашу була. Анда бит әле мин генә түгел, Казаннан артистларыбыз бар. Артистлар белән бергә аш-су мин инде күрсәтеп, мастер-класс күрсәтеп, артистларыбыз җырлый тора, пешкән вакытта менә шундый очрашулар әлбәттә эшлисең инде. Арып кайтасың. Bütün indi min Avrupa illərində də bik küp җирдә булдым бит инде. Bütün төштә менә мастер-класс күрсәтү, шунда бит әле аны силәргә дә кирәк. Аны бит әле матур иттереп пешерергә дә кирәк. Әлбәттә. Майамида Сабан туйның икенче көнендә тагын паркта ясадылар. Паркта электр юк. Ну бит инде безнең татар халык ризыклары һәр берсе миштә пешә торган бит инде, утта табада пешә торган әйбер инде. Нәрсә ясарга инде дим. Без инде андалардагы бәдиә ясадык, тутырган тавык та ясадык. Bütün ризыкларны күрсәттем инде мин аларга бер 4-5 тапкыр Сабан туена бардым. Әйдәгез мәйтәм пәрәмәч ясыйбыз. Ут юк. Анда аларның бит паркларында бар гриль. Шунда угыльне куйдык та күмерне. Шунда табага да майда балалар белән мастер-класс ясап, пәрәмәчен шунда пешердек. Әле анда ул бит майга ут капса, аны берничек тә сөндерә алмыйсың. Алла гына сакласын. Иптәш кызым Хания минем белән йөри инде, ул Шалыда яши. Хәзер инде без аның белән Төркиядә дә бергә һәр вакыт. Ханиягә әйтәм, Хания мондый ярты литрлы бутылка белән кулында су, пәрәмәчне әйләндереп, майлар чатыр-чатыр сибәлә инде мәйтәм. Хания, зинһар мәйтәм, сак бул инде ут капса сөндерә алмыйбыз. Миндә су бар ди. Майга суны салган сайын ул тагын да яна күбрәк. Аны капларга гына кирәк. Ниндидер зур брезент, нәрсә беләндер капласаң гына ут сүнә инде, кислород кермәсә генә. Менә шулай пәрәмәчне ясадык.
Біз ол елны Венера Ганиевалар белән барган идек. Шундый матур, Камил абый мәрхүм, менә шулай без анда бергә сабан туйларын күп артистлар белән шулай йөреп әйләнеп кайтабыз. Сезгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан шушындай язмыш язылган. Чөнки татар халкының асылы ул бит әле җырлар, биюләр, милли киемнәр генә түгел, әлбәттә ул милли ризыклар да гасырлардан гасырларга күчеп килүче шушы рецептлар. Һәм сез шушыларны җыеп, матур иттереп, шул Юнус әфәнденең дә эшен дәвам итүче диергә дә була. Чөнки бүгенге көндә мин әле сезнең кебек киң колачлап татар халык ризыкларын чит илләргә һәм гомумән яшь буынга күчерүче, җиткерүче башка кешене белмим, бәлкем бу минем җитешсезлегемдер, ләкин сез чыннан да бик якты вәкил менә шушы юнәлештә. Эшегездә уңышлар сезнең һәм миндә ормый-талмый эшләгез, тәмле ризыклар белән сыйлавыгызны, халкыбызны дәвам итегез, татарларыбызны һәм башка милләтләрне әлбәттә. Бәлкем шушы урында сезнең тамашачыларга әйтергә теләгән фикерегез бардыр. Сүзләрегез нәрсә әйтергә телисез? Иң беренче мин сезгә, Замира, рәхмәт әйтер идем. Менә мине шулай ылылап, шундый язмыш тапшыруыгызга чакырган өчен. Әлбәттә, мин һәр вакытта да сезнең тапшыруны карап барам. Сез һаман матур иттереп алып барасыз. Кешегә шундый җайлап кына сорауны йөрәктән килеп кенә бирәсез. Сезнең бу безнең республикабыз өчен, татар халкы өчен бу кирәк әйбер иде. Сезгә уңышлар телим. Исән-сау эшләп, шулай халкыбызны, татар халкының уңган булган кешеләре белән таныштырып барсагыз бик әйбәт булыр иде. Әлбәттә, рәхмәт. Инде тамашачыларыма килгән вакытта һәрберегезгә дә исән-сау гомерләр телим. Гаилә бәхете телим, балалар шатлыгы, бәхет, һәр кешедә бәхетле булып яшәргә тиеш бу дөньяда. Бәхетле, озын гомерләр телим. Исән-сау булыйк, шулай зәңгәр экраннарда күрешеп торырга Алла насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге кичне безнең белән уздырганыгыз өчен. Яңадан яңа очрашулар көтеп калабыз. Һәм инде сезгә тагын бер кат рәхмәт. Шушы тыгыз графигыгызда вакыт табып безнең белән очрашуга килгән өчен. Ахыргысы булмасын, очрашулар булып торсын әле. Инде без сезнең белән дуслар тагын бер атнадан күрешербез иншалла. Очрашканга кадәр исән-сау яшәгез.